Милләттәшләребез кайларда гына яшәсәләр дә үзләрен танытып, киләчәк буынны тәрбияләүгә зур көч куеп, күркәм гамәлләр кылып гомер итәләр. Мәскәүдә узган милли чаралар вакытында безнең төшерү төркеме дар дип исемләнгән мәдәни үзәктә булды. Аның эшчәнлеге хакында безнең киләсе видеоязмада. Dürüst terbiye biru bik mühim. Hazır biz Мәскәүнең мәдәният үзәгендә. Аның исеме Дар. Ни өчен Дар? Һәм монда нәрсәләр белән шөгыльләнәләр? Нәрсәләр өйрәтәләр? Кемнәр өйрәтә? Барысы да әлеге сюжетта. Сәфәрдә булганда шундый мәркәзләрне үзгә өлкәдә күрдем. Мәчет түгел, Мәскәүдә мәчет төзү авыр. Үзгә өлкәдә күрдем шундый мәркәз, шундый центр булуын. Һәм дә ошо мәркәз ичендә һәм намаз курга урын бар, һәм дә үзгә эшләр, үзгә актив эшләр башкарырга мөмкинчелек булганын күрдем. Ойладым, Мәскәү өчен бу иң подходящий формат. Үзәк өчен бина Мәскәү мэры Сергей Собянин тарафыннан 2016 елның язында бүлеп бирелгән. 1200 квадрат метрдан артык мәйданлы 4 катлы бинада Мәскәү Ислам колледжы, балалар һәм өлкәннәр өчен мәдрәсә, талантлар академиясе, балалар клубы, үсеш, спорт һәм алия хатын-кызлар клубы урнашкан. Беренче тапкыр әйтелә сезгә 2 этаж бирәбез, аннары без әйтик безгә күбрәк кирәк. Алар безгә 3 этажны бирделәр. Эшне без инде 6 ел бунда күп нәрсәләр үткәрәбез. Иншалла татар телен дә өйрәтәбез, араб телен дә өйрәтәбез, динебезне дә өйрәтәбез. Күп кенә кешеләр безгә киләләр. Аллага шөкер, хәмдүлилlah. Канәгатьмесез бүген үзегезнең эшегез белән? Һәм менә киләчәктә тагын нәрсәләр эшләргә кыласыз? Канәгать сүзе араб сүзе. Her bir mümin Müslüman kişi Allah-u Teala нәрсә анарга насыйп итте, аның белән канаат булырга тиеш. Ләкин син үз эшләрендә канаат булырга тиеш түгел. Тагы нинди булса фикерләр булырга тиеш, үзгә хәялләр булырга тиеш. Урында басып торырга ярамый. Син либо басып торасың, либо аркага барасың. Кирәк һәр вакыт алынга барырга. Безнең хәялебез, бүгенге хәялебез это Мәскәүдә театр ясарга. İkinci hayalimiz mektep. Bu mektepte hem ilim verilecek hem de en mühim terbiye verilecek. Дар, ягъни гарәп теленнән йорт мәгънәсендә, мәдәни үзәгендә Россиянең танылган мөселман галимнәре һәм көнчыгышны өйрәнүчеләр катнашында актуаль фәнни популяр лекциялар һәм семинарлар үткәрелә. Безнең эшебезнең нигезендә инде мәдрәсә, ислам динебезне өйрәтү, bütün дәресләр белән тәҗвид дәресләрем булсын, тәфсир дәресләре, хадис, фикх, һәм дә әхлак, һәм дә башкалар бер ай içində бик күп кеше монда киреп чыга. 10 меңгә якын кеше монда киреп чыга. Кем ислам динебезне өйрәнер өчен, кем төрле лекциялар уздырыла монда, презентациялар, спектакльләр. Балаларыбыз бик күп, 500-гә якын. Шулай ук. Да, бик шат, алар киләләр, бик шатланып. Менә әлеге үзәкнең максаты? Әлбәттә, белем бирү, тәрбия, укыту, Коръәнне укытабыз. Пәйгамбәрләрнең тарихларын укытабыз, әхлак. Шул иң мөһим дәресләрне алар бик шат булып өйрәнәләр. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура рәисе Васил Шайхразиевны Мәскәү шәһәрендә эш сәфәре вакытында Илдар хәзрәт Әләүддинов Дар мәдәни үзәге белән таныштырды. Ул шулай ук әлеге оешманың эшчәнлеге турында да сөйләде. Менә бу 1100 еллык вакытында без Бөтен дөнья татар конгрессы нигезендә күп кенә мөфтиятлар белән, мәчетләр белән, мәдрәсәләр белән, көллиятләр белән эшләп аңладык. Бөтен дөнья татар конгрессы дин ягыннан без бик якын килдек. Бер ай элек безнең мөфти хәзрәт Рауль Ганиттиндә булганда, аның белән фикер алышып булайтты. Мин бөтен үземнең
хезмәттәшләре белән сорарым, кабул итерләр, ярдәм итерләр, бергәләп эшлибез. Шуңа күрә конгресс нигезендә, шуңа күрә монда тиз генә әзерләнеп, әйдәгез моннан башлап җибәрик. Без әйтеп бит инде, шуңа күрә тиз генә кайташмага нинди әйберләр кирәк, бүтәнсен карап бетереп, Алла насыйп етсә, монда китерегез. Ләйсәнә Садретдинова, татарлар, Мәскәү.